Махсус хәрби операцияда катнашучыларга республикабызда һәр даим төрле ярдәм чаралары оештырыла. Сәнгать вәкилләре дә читтә калмый. Татарстанның атказанган артисты Фирдус Тимаев махсус хәрби операция вакытында һәлак булган егетләрнең гаиләләрен үз концертына чакырды. Уникс залында узган тамашадан безнең чираттагы репортаж. Уникс концертлар залына ашыккан яшь җилкенчәкләр дә, урта, өлкән буын кешеләре дә искиткеч матур кыяфәт чыгарырга тырышып, фотозонада басып торучылар да, барысы да аның иҗатына гашыйк. Балык бистәсеннән килгән Әхмәт Шинар гаиләсе Фирдус җырлаганда биергә дип өйдән үк әзерләнеп килгән. Бик яратабыз biz аны. Bütün җырларын, исемнәрен белмәсәк тә, хәзердә аның җырларына кушылып җырлап утырабыз, чыгып биебез. Бик шат, бик рәхәт. Җырлары бик матур эштәлекте. Уңышлар аңа. Тамашачының Фирдуска мөкиббән икәнлеге концерт башланганчы ук сизелә. Әнигә күтәреп сәлам Галия ханымга, шундый матур малай үстергән өчен Алланың рәхмәте яусын. Фирдус үзе дә тамашачысын үсендереп тора. Хәрәкәттә бәрәкәт дигәндәй 4 сәгатьлек концертында беркемгә дә культур-мультурланып утырырга ирек бирми. Минем концертка нормальный кешеләр килми дип тамашачысын үзенчә мактап та ала. Алып килдек сезгә бер йөрәк мәхәббәт, алып килдек сезгә бер йөрәк кайф. Сценарий язылмаган концертлар сирәк, Фирдуснеке шул сирәкләрнең берсе. Әмма монысы үзгә. Бу юлы ул махсус хәрби операциядә катнашучыларның якыннарына багышлап әзерләнгән. Бүгенге килгән әтиәниләрнең балалары, урыннары җмакта булсын, алар безне илне саклап, без тыныч яшәсен дип, алар гомерләрен бирделәр. Алар беренче кергә пуля астына күкрәкләрен куйдылар. Без беркашында ул егетләрне онытмаячакбыз. Тамаша залында махсус чакырылган Хөснетдиновлар гаиләсе дә бар. Уллары Эдуард мобилизацияләнгән. Фирдус Тимаев мине чакырды. Үзенең чыгышына мин килдем. Балаларыбыз исән-сау кайтса, шатланышып, балаларын үстерешеп, шулай яшәргә Аллаһ Тәгалә насип итсә иде. 1200 кешелек залны 12шәр көн тутырып концерт куючы Фирдус Тимаев Мальдив утрауларында ял итеп тә йөри алыр иде. Әмма ул төркемендәге егетләр белән Мариуполь, Сватово якларына үзе дә бара, гуманитар ярдәм дә җибәрә. Безнең инде Фирдус абый бик киң күңелле. Ул бер генә кешене дә читтә калдырмый. Ул хәтта менә минем әйтәсем килә, нурлатларга гына түгел, ул инде бөтен Татарстанга ярдәм итә. Гел бер катышы булмаган безнең мөслим егетләренә дә беренче тапкыр ярдәм итте. Һәм безнең мин бик бәхетле мондай олы йөрәкле төркемдә эшләвем белән һәрбер менә концертлардан бушаган арада менә инде без 6 тапкыр шугатларда булдык. Үзебезнең концерт автобусы белән шунда ибрләр төяп, егетләр список җибәрә, нәрсә кирәк, шуны төяп, тепловизорлар, квадрокоптерлар, Нива машиналары, мунчалар, кулдан килгәнчә бөтен әйберне җыеп, кулларына илтеп тапшырдык. Фирдус Тимаевның яшәүдән ям, көч алу урыны сәхнә. Ул сәхнә өчен түгел, сәхнә аның өчен хезмәт итә. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.